Бырын заманда яшәгән бер утын кисүче. Бер заман утын кисүче урманга утын кисәргә китә. Шунда очрата Шүрәлене. Маңгайында Шүрәнең авыз тора, ә куллары селкенә. Синең исемең ничек? Дип сорый Шүрәле утын кисүчедән. Ә үзе көлә дә көлә. Ничек булсын? Былтыр минем исемем. Белмәй бит ул. Шүрәле былтырның ул икенче сүзе. Икенче ел. Сыңмы былтыр? Әйдә кытыклышабыз. Кытыклыйм. Ну, ярар. Миңа башта тумранны ярырга кирәк. Утын кисүче тумранга балта белән суккан да әзрәк кенә ярылган. Ну, булыш әле миңа, Шүрәлегә утын кисүче. Тик кулыңны турманга эчкәрәк кер, эчкәрәк. Ә мин икенче яктан сугып карыйм. Кисүче балтасын чыгара да турманнан, Шүрәленең бармаклары кысыла. Утын кисүче балтасын ала да урманнан иенә йөгерә. Ә Шүрәле артыннан кычкыра: "Ой, минем бармаклар, кысылды булышыгыз!" Аның тавышына, кычкыруына икенче Шүрәлеләр йөгереп киләләр дә: "Нәрсә булды? Бармакларны былтыр кысты авырта. Ой!" Әйтәләр, былтыр кыстырганны быел кычкыралармы? Аны каян табасың? Кем кыстырганны? Ә Шүрәле авыртудан йөри, турманны күтәреп, кычкырып: "Ой, минем бармаклар, былтыр кысты бит, былтыр!"